18 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шағырылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзір болашақ темалар турында. Bir rayonda iki şatlықлы вакыйга. Алексеевскта яңа боз сарайы ачылды һәм бадминтон үзәгенең беренче нигез ташы салынды. Монда бузы әйбәт инде. Шома яхшы. Алексеевск районындагы ачылыш тантанасыннан Илдар Сафиуллин. Кинолог булып карау, паровозда йөрү һәм башка теләкләр. Мин кинолог эшне барасым килә, бик күп яратам. Балаларның хыяллары ничек шынга ашуын Шулпан Касыймова күрде. Яңа елга көтелмәгән бүләк. Бүгенге бүләк безгә инде кыш бабадан китергән бүләк кебек булды. Цифрлы белем бирү контентыннан иң яхшы файдаланучы укытучыларга бүген нәрсә бүләк иттеләр һәм ни өчен? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Бүген Алексеевский районында яңа боз сарайы ачылды. Моңа кадәр урамдагы шугалыкларда хоккей белән мавыккан егетләр хәзер заманча үзәктә шөгыльләнәчәк. Бирдә фигурлы шоу буенча да күнегүләр үтә. Ачылыш тантанасында Татарстан премьер-министры Алексей Писошин катнашты. Ул республикада спорт үсешенә һәм халыкны сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итүгә зур игътибар бирелүен әйтә. Киләсе елда бу районда бадминтон үзәге дә ачылырга тиеш. Бүген аның нигезенә беренче ташны салдылар. Алексеевск районындагы тантаналардан Илдар Сафиуллин. Самира Сафиуллина җилдә җитез хәрәкәтләре белән яңа спорт комплексындагы бозны аркылыга буйга айкый. Тантанага җыелган халык фигурлы шоучы 8 яшьлек кызны керфек какмыйча күзәтә. Бәлки ул киләчәктә Алина Захитова уңышларын кабатлар. Самира әти-әнисе белән Мәскәүдә ЦСКА клубында шөгыльләнә. Нәсел тамырлары Алексеевскидан. Шуңа әнисе белән бу тантанага кайткан. Лед хороший. Главное просто не волноваться и красиво откатать. Кызым тугаш, без ирем белән инде бик кыз булгач инде как раз Олимпийские игры бара иде. 2014 елгы. Ирем әйткән иде, кыз туса, обязательно фигурное катаниега бирәбез дип. Шуңа күрә кыз туды да инде матур ябык. Баштан биреп карадык, үзенә ошый башлады. Яңа боз сарайы Россия күләмендәге спорт яшәү рәвеше дип аталучы проект буенча 1 ел эчендә төзелгән. Ачылыш тантанасында катнашучы премьер Алексей Писошин бу боз сарайының бик әһәмиятле булуын әйтте. Алексей Писошин яңа корылмага спорт кирәк-яраклары сатып алу өчен Рөстәм Миннеханов исеменнән сертификат тапшырды. Әлеге егетләрнең ни дәрәҗәдә хоккей уйнарга сустаганнары менә шу очрашудан ук күренеп тора. Монда бүген Алексеевск халкы өчен генә түгел, әлки командасы эчендә шатлыклы вакыйга. Ачылыш тантанасы уңайыннан ике күрше район командасы иптәшләрчә уен үткәрә. Әлегә кадәр алар ачык һавада шуалыкларда осталыкларын арттырган булсалар, хәзер көн саен менә шу спорт комплексында яраткан спорт төре белән шөгыльләнәчәкләр. Халык боз сарайы ачылганга бик шат. Бүген кемдер тимраяк киеп бозга чыккан, кемдер җан атып тора. Монда бузы әйбәт инде. Шома яхшы. Безнең команда әйбәт сигреннылар. Инде ноябрь башыннан заливать уйныйбыз. Ирем уйный. Ул минем Алексеевский, инде вратарь. Уже ничә ел уйный. Безнең өчен бу сарай бик көткән. Алексеевскида ачылган спорт корылмасы Татарстанда 50-нче боз сарайы. Хәзер Татарстанда 50% артык кеше даими рәвештә физкультура белән шөгыльләнә. Татарстан является лидером. Татарстан спорт инфраструктурасы буенча ил күләмендә лидер төбәк. Без мондый корылманы һәр районда булдырырга ниятлибез. Массак белән спортны җәелдерү төп максатларның берсе. Кешеләр үзләре яшәгән җирдә спорт белән шөгыльләнә алырга тиеш. Монысы тагын бер тантана. Алексеевск районы Лебяжий авылында төзеләчәк бадминтон үзәгенең нигез ташын салдылар. Мондый үзәк әлегә Казанда гына бар. Алексеевскида аның белән шөгыльләнүчеләр күп. Без үзебез университет мәктәптә, кая мин укыйм, шатланабыз инде шул центр бадминтоны булгач. Владивостокта менә бу елы международный турнир булды. Шул нидә ярышта җиңдем. Тирәк ачылсын. Күбрәк уйныйбыз да. Кешеләр күбрәк килә иде. Бадминтон үзәген 2024 елда төзеп бетергә җыйналар. План буенча тагын 8 районда бадминтон үзәкләре ачылырга тиеш. Алексеевск районыннан Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.
Бүгін Алексейскийға ішлеклі сәфәрі барышында Алексей Песошин 4 қотлы йорттан фатир ашқышлары тапшырды. Әлігі үйіні қотлаулы шыр болуға қорамастан 1 ел ішінде түзігенлер. Йортны Алексеевс Дорстрой өз қызметкерлері үшін софқа бастырып тошламалы бәйеден бері. Бүгін 24 фатирдан ашқыш тапшырылды. Программа мұның біләңіне түгелленмей. Алексеевскийде қазір тағын 2 объект түзілі. Районда социаль юнәліш үстінліклі болуын Алексей Песошинда белгілеп өтті. Пример достойный подражания. У нас в республике есть соципотека программа. Мы строим сейчас не менее 150 тысяч квадратных метров жилья. Но вот такие частные инициативы, социально ориентированные компании, они достойны уважения. Бүгіннен Қозан білән Лойы шорасы яқынайды. Районда Южный парк деп аталған темір жол платформасын қолданылышқа тапшырдылар. Ол шәһәрне Лойыш районындағы тұрак комплекс белән туташтырачак. Берде транспорт мәселесі соңғы елларда кискен турайды, чөнки монда халык күпләп күченә, Қозанға бары тик автобуста гына барып җитеп була. Хәзер исә әлеге араны поездда 15 минут эчендә үтәргә мөмкин. Бу хакта тулырак Рүзәл Шәрипов. Карап торабыз, аны минутына, секундына килә. Бу тирәдәге торак комплексларда яшәүчеләр өчен бүген сөенечле көн. Бердә тимер юл платформасы ачылуын 3 елдан артык көткәннәр. Әлеге мөһим социаль объект нәкъ менә алар тәкъдиме белән төзелә башлый. Күп кеше эшкә йөри, центрга бару удобно була. Опять-таки менә бу автобуслар, менә пробкалар. Кеше күп яшәгән саен пробка машина булгач. Монда пробка да юк, тиз арада барып җитеп була. Без бик шат. Бүген платформа ачылды. Бу платформаны бик зак көттек, бик әйбәт хәзер. Тизрәк центр городка җитәләбез. Балаларны школга алып барабыз. Монда хәзер берничә торак комплекс төзеләм. Әлегә бирдә якынча 3000 кеше яши. Якын тирәдәге йортлардан платформага кадәр нибары 150 метр гына үтәсем. Тимер юлы инде күптәннән салынса да, поезд тукталышы булмаган. Рустам Нургалиевич белән Сергей Александрович август аенда гына бу мәсьәлә турында сөйләшкәннәр иде. Протокол төзелде. Шул протокол буенча эшләнеп чыккан эш бу. 3 айда үтмәде, шушы платформа әзерлеккә килде. Бу бик тә җайлы булачак монда яшәгән кешеләр өчен. Тукталышны иң заманча алымнар кулланып ясыйлар. Бирдә ут баганаларда, эскәмияләр дә урнаштырылган. Барысы да композит материаллардан җыела. 65 миллион сум акча сарыф ителгән. Снег вроде бы идет. Кар яуса да платформада тайгак түгел, буз да барлыкка килмәй. Тимер юлларын ремонтлаган очракта да корылманы тулысынча сүтәсе юк. Аны бары тик хиткә этеп кенә куярга мөмкин. Һәм соңыннан яңадан элекке урынына кайтарып була. Бу тирәләрдәге торак комплексларда хәзер балалар бакчалары, мәктәпләр төзеләм. Киләчәккә иң мөһим бурыч бирдә яшәүчеләр санын арттырып, аларга уңайлы шартлар булдыруны дәвам итү. Районда йортлар күп төзелә. Безнең быел торак йортларны төзү буенча без республикада 3нче урында диетергә мөмкин. 400 мең квадрат метр йорт тормышка ашырабыз. Әмма монда яшәгән халыкка, алар күбесе эшләр Казанда күчеп килделәр. Эшкә йөрләр Казанга. Безнең юллар бик тыгыз бит. Казанга кергәндә шушы иң кирәкле, иң әһәмиятле тимер юллар. Хәзер әлеге тимер юл аша 7 пассажир поезды йөри. Халык сорауы буенча 10 гыйнвардан соң аларның санын арттырырга ниятлиләр. Моннан тыш Татарстанда 2030 елга кадәр тагын 8 яңа платформа төзеп, 22сенә ремонт ясарга планлаштыралар. Тимер юлны Лаеш районына таба да сузырга ният бар. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Яшел үзәндә 1 гыйнвардан җәмәгать транспортында йөрү бәясе 10% артачак. Шәһәр маршрутларында билет хакы акчалата түләсәң 35 сум, карта белән 30 сум була. Яшел үзәннән Казанга һәм Васильева, Осинова, Казан шәһәр яны маршрутларында йөрү хакы 110 сум булачак. Багаж өчен 75 сум түлисе. Бәя артуның сәбәбе нидә? Экспресс транспорт оешмасы идарәчесе безгә аңлатма бирде. Повышение тарифов происходит на основе. Тарифлар пассажир транспортын йөртүне оештыру буенча 220 федераль закон нигезендә арта. Хезмәт күрсәтүчеләр аны үзләре билгели. Шәһәр һәм шәһәр район маршрутларында бәяләр уртача 10%-ка күтәрелә. Айлык юл йөрү билетлары һәм студент билетларының хакы үзгәрми, элеккечә кала. Бүген Бәшир Рәмиев исемендәге IT паркта үзенчәлекле тантана булды. Татарстанның онлайн майданнар белән иң күп эшләүче 50 укытучысына яңа ел бүләге ноутбуклар тапшырдылар. Аларның барысы да цифрлы белем бирү контенты онлайн платформасын иң яхшы файдаланучылар. Ноутбуклар тулысынча Казанда җыелган. Менә шулай үзләре дә белмичә мөгаллимнәр җиңүче булып куйган. Ни рәвешле бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Кечкенә чакта без Кыш бабайдан бүләк көтәдек шулай бит.
Менә бүгенге бүләк безгә инде кыш бабадан китергән бүләк кебек булды. Чөнки мин бер дә көтмәгән идем. Дөресен генә әйткәндә, Чөнки балалар белән көн саен гадәти эшләрне башкарып тордык, ди Гүзәл Гатина. Ул Апас урта мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы. Шәкертләре онлайн белем бирү мәйданнарыннан актив файдалана. Әйтик, Учиру платформасыннан. минем хәзерге классымда 26 укучы. Алар менә бу платформаны шуның кадәр яраталар. Мәктәптән кайткач, дәресләрне бетергәннән соң бик яратып андагы биремнәрне үтиләр. Шуннан күп нәрсәләргә өйрәнәләр. Менә мин бүген балаларга да, аларның әти-әниләренә дә шундый зур эшне башкарып, җиңүче булып чыгуым өчен зур рәхмәтемне җиткерәм. Цифрлы белем бирү контенты онлайн платформасыннан иң яхшы файдаланучы конкурсына бөтен Татарстаннан 33 меңгә якын гариза килгән. Һәм бу барлык фән мөгаллимнәреннән. Әмма җиңүчеләр 50 генә һәм шунысы игътибарга лаек. Күбесе башлангыч сыйныф укытучылары. Бүген аларны министрлар шәхсән котлады. Конкурста җиңүчеләргә әлеге ноутбукларның шәхси бүләк икәнлеген ассызыклады. Мәктәптә ноутбукларны һәр даим яңартып торырга тырышалар безнең. Эштә мәктәптә генә түгел, өйдә дә бик күп кулланырга туры килә. Ноутбуклар, компьютерлар өйгә алып кайтып кулланганда ноутбук яңарак булса әйбәтрәк инде. Без инде һәр вакыт интернет челтәрләрендә балалар белән даими эшләп барабыз. Алар белән конкурсларда катнашабыз, олимпиадалар үткәрәбез. Балалар бик теләп катнашалар һәм кызыксыналар да елдан-ел арта бара. Татарстанда цифрлаштыру елы кысаларында президент Рөстәм Миңнеханов карары белән республиканың 24 мең укытучысына эш өчен ноутбуклар бирү планлаштырыла. 12 меңе тапшырылган инде. Безнең процесс шундый катлаулы, ул гел яңартылып торырга тиеш. Менә 5 ел сайын әкренләп яңартыла. 70%-тан артык яңартылачак менә шу вакытларда. Ничек кенә булмасын, компьютер инде ул, ноутбук инде ул. Ә менә шушы ноутбук белән кулланучы, компьютерның эчтәлеген белүче, аны дөрес итеп кулланырга өйрәтүче кеше ул укытучы. Укытучыларны котлап сүз әйткәндә республиканың цифрлаштыру министры мөгаллимнәрнең эшләрен җиңеләйтү юллары эзләнә дип белдерде. У нас стоит в планах решить вопросы, связанные с тем, чтобы Планда электрон белем бирү системасын яңа платформага күчерү, укытучыларны кагаз эше һәм хисаплардан азат итү, алар барысы да автомат рәвештә башкарылырга тиеш. Цифрлаштыру елыннан иң күп файда күрүче мөгаен мәгариф тармагы булгандыр ди министрлар. Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы. Татарстан югары судында Казанның 175-нче гимназиясендәге фаҗига буенча җинаять эшен карау дәвам итә. Бүген 9-нчы А сыйныфы укучыларының фаҗигадан соң биргән күрсәтмәләре белән таныштылар. Балалар һәм аларның әти-әниләре утырышта катнашмады. Моны эпидемиологик вазгыять белән аңлаталар. Күрсәтмәләрдән аңлашылганча, фаҗига вакытында балалар 3-нче каттагы 12-нче кабинетта булган. Тарих дәресе тәмамланырга якынча 20 минут кала тавыш көчәйткеч җайланмадан директорның игъланы ишетелгән. Әминә Вәлиева сыйныф ишекләрен бикләп куярга куша. Укытучы ишек бикләгән арада балалар педагог өстәле тирәсенә җыела, кемдер партлар артына кача. Шул мизгелдә шартлау, ату тавышлары яңгырады дип белдергән укучылар. Күпмедер вакыттан соң ишекне полиция хезмәткәрләре һәм директор урынбасары шакый. Балаларны мәктәптән чыгаралар, аларны әти-әниләре каршы алган. Прокуратура 175-нче гимназия директоры Әминә Вәлиевага карата гаепләү текстын раслаудан баш тартты. Ни өчен эшне кабат тикшерүчеләргә кайтардылар һәм кем өстәмә тикшерүләр уздыруны таләп итә. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Рөстәм Миңнеханов Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә глобаль толерантлык һәм тынычлык советы президенты Әхмәд бен Мөхәммәд әл-Җәрван белән очрашты. Ул Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгын федераль дәрәҗәдә билгеләп үтүләре турында сөйләде. Россиядә ил җитәкчесе тырышлыгы белән барлык дин вәкилләренә хөрмәт белән карыйлар. Татарстан моның ачык мисалы. Республикада күп гасырлар дәвамында христиан һәм мөселманнар тынычлыкта һәм татулыкта яши. Безнең хезмәттәшлек өчен барлык мөмкинлекләр дә бар дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. 2022 ел нәтиҗәсе буенча төбәк җитәкчеләре рейтингында Рөстәм Миңнеханов 2нче урын алган. Беренчедә Мәскәү шәһәре мэры Сергей Собянин. Әлеге нәтиҗәләрне ел сайын рейтинг мәгълүмати коммуникацияләр үзәге бастырып чыгара. Беренче бишлектә шулай ук Чечня башлыгы Рамзан Кадыров, Тула өлкәсе губернаторы Алексей Дюмин һәм Мәскәү өлкәсе башлыгы Андрей Воробьев та бар.
Ил боюнча Телекләр чыршысы акциясе дәвам итә. Кинолог булып карау паровозда йөрү, президент белән очрашу, IT паркка бару. Татарстанда яшәүче балалар кыш бабайдан әнә шундый бүләкләр сораган. Яңа ел алдыннан аларның хыялын җитәкчеләр, хөкүмәт әгъзалары, депутатлар тормышка ашыра. Бүген Минтимер Шәймиев бер баланың теләген үтәде. Нурлаттан Азалия кинолог үзәккә барырга теләгән. Бу хакта Чулпан Касыймова. Вот моя собака. Нурлатта яшәүче Азалия Мортазинаға күнегүләр үткәрү өчен сәләх кушаматлы этне әзерләгәннәр. Хуҗасаны Фокс дип йөртә. Немец овчаркасы кызны бик тиз үз итте. Буйрыкларын бер сүзсез үтәде. Бежать. Вот. Теперь руку ладонь вот так сделай. Вперед. Фокс. Фокс. Сидеть. Азалида шикәр авыруы диагнозны узган ел куйганнар. Быел ул Телекләр чыршысы акциясендә катнашкан һәм үзен кинолог ролендә сынап карарга теләгән. Чөнки хайваннар ярата. Аның хатын муниципаль берәмлекләр утырышы алдыннан Минтимер Шәймиев алып укыды. Озакта узмый Мортазиннарга Казаннан шалтыраталар. Бүген Минтимер Шәймиев исеменнән теләген чынга ашырдылар. Миңа баштан шылтыраттылар. Мин әйтмәдем, әйтми тордым. Ничектер үзем дә әле ышанып бетмәгән булганмындыр, бәлки. Тагын шалтыраткачтын гына үзенә әйттем. Мәктәптә идек. Бергә мин үзем дә мәктәптә эшләгәч җылап җибәрде. Ышанмыйм диде, дөрес түгелдер диде. Һәм бүген килгәндә дә шундый тулы хисләр белән килде ул. Азалия бүген Фоксны бар яктан да сынап карады. Машинага пакетлы әйбер яшерде. Соңыннан аны эзләргә кушты. Эт үзенә бирелгән буйрыкны җиренә җиткереп башкарды. Шартлаткыч матдәләр хәтта коралны да таба. Бу миңа бик ошады. Аның белән эшләргә бик җиңел һәм рәхәт. Ул бик кызык, мотор, аның белән бик тиз. Күңеле инде приятный кешегә ясагач. Ана ничек уйныйлар, карап, нитеп күңел күтәрелә. Доволен, радостный. Азалия бүген хыялының чынга ашуына чын күңелдән ышанды. Киләчәктә кинолог һөнәрен сайларга җыена. Молодец. Республикада Телекләр чыршысы акциясе дәвам итә. Дүшәмбе көнне Рөстәм Миңнеханов 3 яшьлек Тимур белән 12 яшьлек Русланның хыялын үтәде. Тимур президентны күрергә, Руслан яңа IT паркта булырга теләгән. Рөстәм Миңнеханов Телекләр язылган хатларны Мәскәүдә Россия Дәүләт Советы уздырышы алдыннан алып укыган иде. Андагы хатта Азалия исемле кыз синтезатор, Кирилл футбол уйнау өчен кирәк-яраклар, Луганскида яшәүче Егор чоңгы сыраган була. Давайте вы мне помогайте руками сверху. Яршалыда яшәүче 7 яшьлек Иван Фадинның да хыялы тормышка ашты. Ул КамАЗ мастер командасы узышчылары белән машинада йөргә теләгән. Аңа мондый мөмкинлекне Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкил Игорь Комаров бирде. Собирается, чтобы мы его прокатили на железнодорожном поезде. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Даниэль Кругловның яңа ел хыялын тормышка ашырды. Ул паровоз йөртүчесе кабинасында утырып йөргә теләгән. Даниэльне Нурлат тимер юлы станциясенә чакырдылар. Бауэр — это мечта. Я просто сам в хоккей играл. И это такие самые лучшие коньки. Давайте забивай. Держи, дорогой. Илсур Метшин 11 яшьлек Даниил Сергеевка тимер аяк, кәшәкә һәм Акбарс уеннарына абонемент тапшырды. Малайга тимер аяк алып бирергә әтисе вәгъдә иткән булган. Әмма өлгерми кала. Ул өлешчә мобилизация буенча чакырылган. Мэр малайның теләген үтәде. Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Мәдәни мирас елының матур бүләге бүген Түбән Камада яшь тамашачылар театры ачылды. Ул элекеге Җәлил кинотеатры бинасында урнашкан. Монда башта зур ремонт ясаганнар. 1994 елдан труппа төрле биналарда кинотеатр, училище, мәдәният йортында иҗат иткән. Хәзер артистларның үз сәхнәсе бар. Фәрит Мөхәммәтшин бүген аларны зур вакыйга белән котларга килде. Ул шулай халыклар дуслыгы йортында карады. Алар да яңартылган бина турында хыяллана. Тулырак Гөлнара Миннеханова. Сезне килеп җише яңа еллар белән чын күңелдән котлыйбыз. Түбән Кама халыклар дуслыгы йортында Фәрит Мөхәммәтшинне төрле телләрдә сәламлиләр. Хәзер биредә 23 иҗтимагый һәм милли мәдәни оешма эшләп килә. Бу үзбеклар безнең. Фәрит Мөхәммәтшинне биредә алып барылган эшчәнлек һәм шартлар белән таныштырдылар. Ел саен халыклар дуслыгы йортында 200дән артык чара уздырыла. Аларга 40 мең кеше килгән. Ярты гасырлык тарихы булган бинага ремонт һәм яңартылган актлар залы һәм бүлмәләр кирәк. Мы уже с Миннехановым работаем на этой теме. Пока в этом году не было возможности. Оставь пока на следующий год. Здание бар, территории бар. Здание возжитые, достраивать.
Шәһәрдәге яшь тамашачылар театрда моңа кадәр шундый проблемалар белән очрашкан иде. Бер ел эчендә элекке Җәлил кинотеатры бинасын яңартканнар. Хәзер ул театрга тапшырылган, биредә барысын да үзгәрттеләр. Истәлеккә бина исемен калдырганнар. Бүген кунакларга репертуарларыннан үзекләр күрсәттеләр. Наталья Денисова труппада 13 ел. Бу вакыт эчендә аңа төрле биналарда эшләргә туры килә. Хәзер үз иҗат йортлары бар. Будем радовать зрителей. Без тамашачыларны яңа спектакльләр, федераль проектлар белән сөендерәчәкбез һәм һәр вакыт ачык йөз белән каршы алачакбыз. И ждем всегда с распростертыми объятиями. Это непередаваемые эмоции. Мы столько мучились, столько ждали, когда уже нам выделят это здание. Бу бинаны ничә еллар көттек, шатлыгымны әйтеп бетерә алмыйм. Без моңа бик куандык, нинди генә шартларда эшләмәдек. Ниһаять үз бинабыз бар. Фәрит Мөхәммәтшин бу шәһәр өчен генә түгел, республика күләмендәге вакыйга дип билгеләп үтте. Театрның киләчәге зур булуына ышана ул. Хөкүмәтебез ярдәме белән федераль үзәктән килгән акчаларга үзебезнең мөмкинлекләрне кушып, матур иттереп менә шушындый бина гөрләп тора торган иттереп ясалган. Без тәбриклибез, республика җитәкчелеге исеменнән президентыбыз бик ярдәм итте. Быел Татарстанда мәдәният илкүләм проекты буенча Чаллыда мастеровые драма театры төзелде, Алабугада һәм Яшел Үзәндә мәдәни үзәкләр ачылды һәм Түбән Камада яшь тамашачылар театры биналы булды. Һәрбер объект ул бина гына түгел. Бу объектларда чаралар булырга тиеш, кешеләр булырга тиеш. Һәм без бүген сөйләштек, нәрсә ул хаят, нәрсә ул тормыш. Вот безнең иҗатыбызның тормышта һәр вакыт хаят булырга тиеш. Иң яхшы әйтик номерларны, иң яхшы театрларны без шушы сәхнәдә күрсәтербез дип уйлыйбыз. Киләчәктә инде бу безнең шәһәребезнең бер мәдәни үзәге булып, мәдәни йолдызы булып, киләчәктә балаларыбызның тәрбиясендә, шәһәребезнең тәрбиясендә бик зур урын алыр дип торамыз. Беренче тамаша Түбән Камалылар өчен 22 гыйнварда куелачак. Нәниләргә Апошның тылсымлы төшләре әкиятен күрсәтергә җыеналар. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Бүген Бердәм Россия партиясының Яршаллы бүлекчәсе конференциясе уздавында Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Монда 2022 елга йомгак ясадылар, киләсе елга планнарны билгеләделәр. Партияның Татарстан бүлеге илдә иң зурысы 130 меңгә якын әгъзасы исәпләнә. Шуларның 14 меңнән артыгы Яршаллыда яши. Яңа әгъзаларга партия билетлары тапшырылды. Быел Бердәм Россия махсус хәрби операциядә катнашучы хәрбиләргә һәм илнең яңа территорияләрендә яшәүче халыкка гуманитар ярдәм җыюда катнаша. Халыкның активлыгы өчен Фәрит Мөхәммәтшин татарстанлыларга рәхмәтен белдерде. Татарстан журналистлары берлегендә бүген яңа ел алды очрашуы уздавында районнарда эшләүче бүлекчәләрнең иң актив җитәкчеләре җыелган иде. Басма матбугат, телевидение, радио, интернет чаралары, профильле вузларда, нәшриятта эшләүчеләр бүген берлектә 800дән артык әгъза бар. Ел нәтиҗәле үтте ди журналистлар берлеге рәисе Илшат Әминов. Бәллүр каләм конкурсы, Алтын каләм фестивале, фәнни-гамәли конференцияләр, укыту, иҗади очрашулар, яңа китаплар тәкъдим итү, фотокүргәзмәләр. Ел дәвамында дистәләгән чара уза. Актив иҗтимагый эшчәнлек алып баручылар бүген рәхмәт хатлары алды, яңа кабул ителгән әгъзалар билетлы булды. Бу ел бик уңышлы булды, чөнки менә безнең союзга иң беренче яшьләр килә башлады. Менә безнең шундый бер актив районнарда эшли торган әгъзаларыбыз бар. Аларны җыйдык, аларга бүләк тапшырдык. Чөнки менә безнең төп эшебез авыл районнарда. Төп эшебез менә безнең журналистларны үстерү, яшь журналистлар үстерү, алар өчен менә бөтен җиһазларны карау. Шуңа күрә бу инде безнең районнар бәйрәме дип әйтәм, чөнки алар безнең төп тайнашыбыз. Без 4 федераль грант тоттык, Аллага шөкер. Аннарсын инде без республика конкурсларында 5 диплом алдык. Анысы бик зур казаныш дип саныйм инде. Һәм дә инде газета кешесе буларак шунысын әйтмәкче булам. Без подписка газетага яздыру планын арттырып үтәдек. Төрле рубрикалар, төрле тематикаларга багышланган яңа геройлар, яңа эчтәлекле мәкаләләр белән тулыландырабыз үзебезнең басмабызны. Һәм инде язучылар арасында төрле мавыктыргыч конкурслар, бәйгеләр уйнатып киләбез. Алга таба да инде халыкка нәтиҗәле итеп эшләрбез дип шандырып калабыз. Бүгенгә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Бердәм Россия партиясының Татарстан региональ бүлеге секретаре Фәрит Мөхәммәтшин һәм Бердәм Россия партиясе Татарстан халкын яңа 2023 ел белән тәбрик итә. Саулык, гаилә иминлеге тели.
Специальное предложение на покупку больших квартир от Акбарсдом. Места хватит даже елки. Звоните 212 26 76. Габдülfet Safin юбилей концертлары 5 гыйнвар Уфа, 7 Стәрлетама, 15 Саба, 26 гыйнвар Орша, 9 февраль Чаллы, 23 февраль Мәскәү, 5 март Казан Пирамида, 15 апрель Екатеринбург. Габдülfet Safin. Уважаемые жители Республики Татарстан, у вас есть возможность полностью списать свои долги. Вам поможет Банкрот-центр. Не теряйте времени. Записывайтесь на бесплатную консультацию. Сельхознап Киндери, Татарстан Республикасында ауыл хуҗалыгы техникаларын җитештерүче һәм аларны запас частьләр белән тәэмин итүче алдынгы компанияләрнең берсе. Ышанычлы техника, югары сыйфат, отышлы шартларда нәтиҗәле хезмәттәшлек. Сельхознап Киндери җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Продсклад «Победа». Томаты в собственном соку «Большая грядка» 87,90. Колбаса «Краковская» Совнарком 179,90. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Чираттагы циклон безнең якларга керде һәм явым төшем ихтималы зур булачак дип фаразлый синоптиклар. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда урыны белән кар уртача 8 градус салкын. Төньяк-көнчыгыш районнарында Түбән Кама, Яршалы, Алабугада алмашынучан болытлы һава урыны белән кар уртача 7 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым төшем көтелә 9 градус салкын. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук явым төшем ихтималы зур, температура 8 градуска кадәр төшә. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава кар явачак уртача 7 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта урыны белән кар көтелә уртача 7 градус салкын. Җомга һава торышында сизелерлек үзгәрешләр көтелми. Аверс банкы сезне якынлашып килүче яңа 2023 ел белән котлый. Яңа ел сезне мәхәббәт, кайгырту, яхшылыкка төрсен, мөгъҗизалы мизгелләр, яхшы хәбәрләр, куанычлы вакыйгалар бүләк итсен. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Новый год – это время исполнения желаний. Дедушка Мороз, подари мне на Новый год настоящего друга. Каждому в Новый год нужно верить в чудо, и оно непременно произойдет. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава урыны белән кар уртача 8 градус салкын. Җил төньяктан атмосфера басымы терекөмеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Җирнең магнит кырытыныш бүгенгә менә шулар иде. Студияда Эльвина Насыбуллина. Сау сәламәт булыгыз.